Ижад иткәндә һәр вакыт татар җырларын куя ул. Шуңа да картиналарында татар рухы, миллилек ярылып ята. Алардан җылылык бөркелә. Мин укыганым да бар инде, что картиналардан или положительные эмоции, или отрицательные эмоции. Но менә без бүләк биргән картиналардан бөтен дусларыбыз әйтәләр, башыбыз авыртса, шуның кырында башы басып торсак, башын авыртканнары да бетә дип. Шуның өчен уйлыйбыз инде, что менә минем Финат кайчан картиналарга шундый менә рәссам выставкаларына алып китсә картиналарына, өйдә ничектер бушлык кала. Замечательная энергетика, потому что он очень хорошо владеет цветом, замечательно владеет композицией, поэтому каждая его работа уравновешена, она куда-то не рвет и очень грамотно выстроена, поэтому работы на них хочется смотреть и отойти от его полотен, так знаете, сложно перейти к другой работе. Күргәзмә Татарстанның тарихы, бүгенгесе һәм татар әдәбиятына багышлана. Болгар җиле дигән картинаны аерым әйтеп үтәргә кирәк. Ул 2003 елда ук ясалган. Шул вакыттан бирле Финат Нәбиуллинның Казанда шәхси күргәзмәләре булмый. Бүгенгесенең гасырдан гасырга дигән исеме дә әлеге иҗат эше белән бәйле. Җәүдәт Сулеймановның Томырлар дигән кантатасы булды концерт залында. Шунда күргәзмә ясаган идем. 20ләп эш ясаган идем. Шул эшнең исеме буенча анда Җәүдәт Сулеймановның сүзләре бар. Гасыр җиле гасырлардан гасырларга кичешле бер нәрсә отар микән безнең чордан исешли. Менә минем дә монда Биләр темасы, Болгар темасы, Казан ханлыгы темасы, бүгенге Татарстаныбызның тормышы инде. Финат Нәбиуллин Казанга 3 ел элек Уфадан күченеп килә. Бу күргәзмәдә нигездә соңгы 2 елда иҗат ителгән хезмәте. Иң соңгы эшләренең берсе Ташаяк базары дип атала. 16 гасыр урталары тирәсендәге Ташаякта гөрләп торган базар тасвирлана. Ул да аның арткы ягында Казан Кремле балкып тора инде. Бу җирлектә һәр вакытта төрле халык яшәгән. Алар да сәүдә белән шушы мәйданда үзләренең эшләрен күрсәтәләр. Тарихи темаларга кирип китүе дә кызыклы. Бер күргәзмәдә кыңгырау чыңлаганын ишетә. Бу аның бөтен уй-фикерләрен үзгәртә. Минем бабаларымның кыңгыраулары, атка тагып биргән дага кыңгыраулары бик күп өйдә саклыйбыз инде. Ул вакыттан бит инде киләләр теге бер сүздә сөйләми торган безнең экспонатларыбыз барысы да, булар тавышта, моңда чыгаралар. Финат Нәбиуллин иҗатында атларның көченә, матурлыгына багышланган эшләр аерым урын алып тора. Андый темага ясалган картиналарын 2003 елда Франциядә Винсен ипподромында да күрсәткәннәр. Бу хайваннарга карата минем аерым мәхәббәт ди. 2 яшьләр тирәсендә әтисе аны ат өстендә калдырып торган була. Малкай баланы якасыннан каптырып, тирбәтә китереп бирә. Кешенең тарихы атлар тарихы белән бергә бәйләнешеп үсә. Шуңа күрә безнең бөтен халкыбыз электән атларсыз үзләренең гаиләсен дә курмаган, дәүләтен дә курмаган. Безнең халкыбызның әкиятләрендә дә, легендаларында да батырларыбызны атсыз күзаллай аласызмы? Аның картиналарында реализм шул вакытта кушылган ниндидер бер романтика белән. Теге коры реализм гына түгел. Мин үзем реалистларны бик яратам. Тормышны чын барлыктагыча итеп сөйләүчеләрне. Һәм шуңа үзләренең фантазияләрендә кушып, ниндидер бер әкияти төсмерләрдә бирүчеләр үзләренчә алар үз йөзләрен күрсәтәләр. Менә монда да мин шуны күрәм. Финат Нәбиуллин Татарстанның милли музеенда эшли. Тарих белән көн саен очрашып, бик күп мәгълүмат тупланды ди. Тарихи темаларны киләчәктә дә дәвам итәргә ниятли. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Юлыбыз Казакъстанга, аның Тараз шәһәренә. Бирдә 6000-гә якын милләттәшебез гомер итә. Бай тарихлы, калада элек-электән сакланган